Без туры эфирда эшлибез, матур көннәр теләп дәвам итәбез. Күренекле прозаик, драматург, публицист һәм җәмәгать эшлеклесе Гаяз Исхакыйның шактый гына гомере эмиграциядә үтсә дә, татар халкының язмышы өчен борчылып яши. Мәгърифәтле, зыялы татар милләте турында хыяллана ул. Язучы әсәрләре бүгенге көндә дә театр сәхнәләреннән төшми. 90-нчы сезонында Кәрим Тинчурин исемендәге драма һәм комедия театры тамашачыларны сөендереп, Гаяз Исхакый әсәре буенча куелган Жанбаевич спектакль премьерасын әзерли. Булачак спектакль турында без театр артисты Альбина Гашигуллина белән сөйләшербез. Бүген ул студиябызның кунагы. Альбина Туташ, хәерле көннәр, исәнмесез? Хәерле көннәр, исәнмесез? Гаяз Исхакый Жанбаевич әсәрендә француз классигы Жан-Батист Мольерның алымнарын кулланып, гаилә турында фикерләр алыша, җәмәгатьчелек турында, ришвәтчелек күп кенә темалар күтәрә. Ә менә бүгенге көн белән никадәр аваздаш икән менә бу Жанбаевич әсәре? Бүгенге көндә дә бик актуаль әсәр. Чөнки хәзер кеше бит инде акча күбрәк булган сайын ул үзен өскә күтәрә. Шуңа күрә татар халкында шундый бер әйтем бар. Юрганыңа карап, аягыңны суз дигән. Шушы Жанбаевич әсәрендә дә Жанбаевич үзенең гореф-гадәтләреннән, нәселеннән баш тартып, ул инде мөселман исеменнән дә баш тарта, ул үзенә Жанбаевич дип исем бирә. Аның чын исеме Шакирҗан Миңлебаевич була. Ә менә нәрсә булып беткәсен, мин инде премьерага чакырам һәм премьерада күрәчәксез. Әйе, кайсы көннәрне була бу тамашачыларны 31 гыйнвар һәм 1 февраль көннәрендә кичке сәгать 18:30-да безнең премьер булачак. Һәм инде тагын бер анда модага ияр баруында шулай Гаяз Исхакый күз аллый бит инде. Һәм менә үзегез ничек уйлыйсыз, модага ияргә кирәкме, юкмы? Шәхсән минем үземә килгәндә мин алай модага иярмим. Миңа ничек җайлы, мин шундый киемнәр кияргә яратам. Һәм инде үзегезнең рольләрегез турында да әйтеп китсәгез иде. Минем белүемчә, артистлар берничә роль башкаралар бу спектакльдә. Һәрбер артистта берничә роль башкара. Мин үземә килгәндә 3 роль башкарачакмын. Беренче ролем Осрау, ул инде Жанбаевичның Осрау кызын уйныйм. Икенче ролема килгәндә Мамзель Мари, ул музыкант, җырчы. Һәм инде 3нче ролема килгәндә ул гади бер тегүче кызы. Артистларга килгәндә ул инде Резда Саляхова уйный, Татарстанның атказанган артисты Ильфак Хафизов, Эдуард Никитин, Әдилә Хасанова, Насретдинов Илмаз, Салават Хабибуллин, Фатхрахманов Ойдар булачак. Безнең инде милләтебезнең киләчәге Жанбаевич рухын кемгә тапшырдылар? Татарстанның атказанган артисты Зөлфәт Закиров, әле ул минем остазым да. Әйе, сез анарда училищеда белем алгансыз, шулай бит? Жанбаевич үзе тамашачыларны театрга премьерга чакырып кала. Бездә видеосы да бар. Әйдәгез карап китик әле шуны бергәләп. Мин господин Жанбаевич, тарихыбызның кояшы, милләтебезнең ае, киләчәгебезнең йолдызы. Кыскасы, Тинчурин театрына рәхим итегез. Ясаганнар, шулай бит? Чакыруны барсына чакырып калалар. Әйе. Спектакльнең режиссеры инде яшь кеше Илнур Гарифуллин, шулай булса да ул инде танылып өлгерде. Менә беренче театр буенча һәм тагын бер спектакль буенча без аны беләбез. Һәм аның менә мондый сүзләре бар. Яшь иҗатчылар татар мәдәниятенә яңа сулыш өргә тырышабыз без дип әйтә. Һәм тамашачыга ничектер заманча спектакльләр тәкъдим итә. Аны барысы аңлап та бетермиләр буга инде. Тәнкыйть сүзләр дә күп яңгырый. Бу спектакльне Жанбаевичны ничегрәк күз аллый һәм ничегрәк тамашачыларга тәкъдим итә? Классик буламы бу? Классик юк, классик булмый. Бу да яңаша, заманча була. Аның беренче пәрдәсе шулай классик рәвештә башланып китсә, инде икенче пәрдәләре аның заманча куела. Сәхнәдә декорациялар баштан алар ятып торачак инде, һәм без үзебез аларны күтәреп стеналарны куячакбыз, һәм стеналарда төрле картиналар эленеп торачак. Ә сезгә менә мондый жанрда менә бүгенге заманча менә бу спектакльләрдә эшләү кызыгракмы? Яисә инде классикны менә тамашачы күбрәк классикка тартыла бит? Беләсезме, хәзер тамашачыны күбрәк хәзерге заманга да өйрәтергә кирәк. Гел классика әсәрләрне генә уйнарга кирәкми дип саныйм, яңа хәзер заманчаны да уйнарга кирәк. Үзегез өчен моны эксперимент дип кабул итәсезме? Юк.
Юк. Эксперимент Ярый. булмый. Көтеп калабыз тамашачыларны. Ә инде менә 25 февраль көнне тагын бер бик кенә тәмле, кызыклы күчтәнәч әзерлиләр сезнең театрда. Ул да булса артистлар катнашындагы концерт һәм бу инде миңа Синең калса. хакта дип атала концертыбыз, ул да инде 18:30 башлана. Без инде тере тавышка, оркестрга кушылып, матур җырлар башкарачакбыз. Миндә җиләк җыйганда Авыр әсәр, шуны әйтергә кирәк. исемләнгән җырны башкарачакмын. Классик әсәрләр шулай ук, аннары популяр җырлар Классикадан алып, бүгенге көнгә кадәр җырлана торган җырларны башкарачакбыз. Ильяс Камал. Ильяс Камал Дирижерлыгы җитәкчелегендәге оркестрга кушылып җырлаячакбыз. Тамашачыларны шулай көтеп калабыз. Һәм әле бу соңгысында түгел, февральдә тагын бер күчтәнәч әзерлисез. Әйе, 21 февраль, 22 февраль һәм 23 февраль көннәрендә рэп, флешка һәм мәхәббәт дигән Илгиз Зәйниевнең әсәрен куячакбыз. Режиссеры үзебезнең баш режиссерыбыз Туфан Рифович Имамуддинов куячак. Яңа ел башланып кына китте, әни кадәр шундый күңелле күчтәнәчләр әзерлисез тамашачыларга. Театр өчен 90-нчы сезон, Альбина, сезнең өчен ничәнче сезон? Үземнең 4нче сезонымны тәмамлыйм. 4нче сезон. Эшегез дәвамлы булсын. Иҗатыгызда уңышлар телибез. Тугры тамашачылар, спектакльләр белән концертлар зур уңыш белән уссыннар инде. Һәм инде заллар гел тулып торсыннар. Шундый теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Матур көннәр телибез үзегезгә.